Сессияның күн тәртибенә куелган беренче мәсьәлә Мөслим районының мактаулы гражданины исемен бирү турында иде. Район башлыгы әлеге исемгә лаеклы кандидатларны тәкъдим итте. Беренче кандидат Август компаниясының генераль директоры Александр Усков. Сегодня энергонасыщенные трактора, которые сегодня работают на полях, это лучшая техника, которая есть в мире. Посевные комплексы, которые сегодня к ним прикреплены, это лучшая техника в мире. И тот молочно-товарная ферма, молочно-товарный комплекс, который сегодня строится, но это уже, наверное, сегодня специалисты говорят, что такого формата ферма есть только в мире в 3 местах. Это Эстония, Америка и Муслимова. Рамиль Хамзович, я хочу выразить глубокую благодарность вам за внимание к нашей компании, потому что поддержка была очень сильной, особенно по животноводству. Мы понимали, что оставлять животноводство в том виде, в котором оно есть, это невозможно, потому что это развращает людей. Мөслим районының мактаулы гражданины исеменә лаеклы икенче кандидат Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе Наталья Фишман. Наталья Львовна Мөслимне төзекләндерүдә ярдәм күрсәтүчеләрнең берсе. Һәм өченче кандидат сетевая компания Ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Илшат Фәрдиев. Ул район электр челтәрләренә реконструкция ясарга ярдәм итте. Илшат Фәрдиев озак еллар эшкәртелмәгән авыл хуҗалыгы җирләрен кулланылышка кертергә ярдәм итүчеләрнең дә берсе. Сессия эшендә Мөслим районында муниципаль хезмәтләр реестрын алып бару тәртибе турында нигезләмәне раслау хакында мәсьәлә каралды. Реестрны алып бару Мөслим районы муниципаль хезмәткәрләренең муниципаль хезмәтен исәпкә алу өчен кирәк. Кадрлар эшен тәэмин өлешендәге килешүләр нигезендә һәм Мөслим муниципаль районында муниципаль хезмәткәрләр реестрын алып бару буенча эшне оптимальләштерү максатында Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районында муниципаль хезмәткәрләр реестрын алып бару турында тәртипне нигезләмәне расларга кирәк. 2022 елга һәм 2023-2024 елларның планлы очрына муниципаль районнарның бюджет тәэмин ителешен тигезләүгә дотацияны физик затлар кеременә салымнан Мөслим муниципаль районы бюджетына бүленгән суммаларның өстәмә нормативы белән алыштыруны килешү турында мәсьәләсе буенча район финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Район башкарма комитетының инфраструктур үсеш бүлеге җитәкчесе Рөстәм Хантимеровның чыгышы Мөслим районы авыл җирлекләре җирле үзидарә органнары вәкаләтләренең берилешен Мөслим районы җирле үзидарә органнарына тапшыру турында иде. Депутатлар әлеге мәсьәләне дә хуплады, алга таба җир эшләрен башкаруга ордер бирү һәм тышкы мәгълүмат чараларын урнаштыруны килешү буенча муниципаль хезмәтләрне район башкарма комитеты башкарачак. Сессия эшендә район советының моңа кадәр кабул ителгән карарларына үзгәрешләр кертү буенча да мәсьәләләр каралды. Һәр мәсьәлә буенча карарлар бер тавыштан кабул ителде. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.